Тапшырының алдагы котлау сәламен без Иске Кулатка эшчеләр поселогына юллыйбыз. Бүген үзенең матур туган көнен Кирюшкина авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Бигбаева Гөлия Фатиховна каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны әнисе Равия Рәкибовна, әтисе Фатих Мунирович, сөекле балалары Илнар, Айгөл, Русланчик, Казан шәһәреннән Бахтиевлар гаиләсе, кызы Юлия, тормыш иптәше Руслан, Мәскәүдән энесе Фәнис Фатихович гаиләсе белән, Иске Кулаткадан энесе Фаил Фатихович гаиләсе белән, Яңа Зимница авылыннан Бахтиевлар гаиләсе, кодасы Рафаил Рәшитович кызы Алсу белән котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз балабыз якты дөньяга 42 ел элек аваз салды. Олы сөенешебез, шатлыгыбыз һәм картлык көнебездә таянышыбызда булган балабыз кичкенәдән үк бик тырыш һәм тыйнак булып үсте. Улыгаеп җитеп үз гаиләләрен корды. Кызганычка каршы балабызга парлы канат гомер буе кагырга язмаган булган. 2 тапкыр тыллык хәсрәте кичерсә дә, әлбәттә күпме генә янса, көйсә дә, балабызга кул төшереп, төшенкелеккә бирелергә мөмкинлек юк иде. Чөнки 4 баласы, 4 күз карасы анарга өметләр багладылар. Ул өметләрне балабыз аклап чыкты. Вакытында әти дә, әни дә булып, балаларын укытып, белем биреп, чын кешеләр итеп тәрбияли алды. Буңгы көндә инде өлкән кызы үз гаиләсен корып, Казан шәһәрендә киябебез Руслан белән безне сөендереп яшәп киләләр. Балабыз һаман баш күтәреп алга атлый. Ул 1 номерлы урта мәктәбендә пешекче булып хезмәт итә. Уңган куллы, тыйнак, тырыш, гадел булган кызыбызны җитәкчеләре дә һәм хезмәттәшләре дә яратып хөрмәт итәләр. Ул үзе дә һәр чак ярдәмгә ашыгучан, гомердә кире какмый. Булганы белән бүлешеп, олылар белән олыларча, яшьләр белән яшьләрчә аралашып яшәп килә. Сыкланабыз да, горурланабыз да балабыз белән. Безгә килгәндә һәм бер туган кардәшләренә килгәндә дә ул бик игътибарлы һәм мәрхәмәтле. Гел хәлләр белешеп, аралашып, күңелләребезне күреп яши. Бу изге эшләре өчен Аллаһның рәхмәте яусын аңа. Әнкәйебез алдында нинди генә киртәләр очрамасын, бер кайчанда алар алдында баш иеп туктап калмый, дип дәвам итәләр балаларыгыз. Киресенчә, балаларымның бар әйбере дә булсын дип тырыша. Әниебез җитәрлек таләпчән, гадел булды. Бер кайчанда безгә кул күтәрмәде. Кеше арасында үзебезне дөрес тотарга өйрәтте. Бер сүз белән әйткәндә, дөрес тәрбия бирде. Аның хакында сөйләргә күп була. Билгеле, әни бит ул бала өчен иң кадерле кеше. Без аңа мең рәхмәтле, шундый кешеләр итеп безне тәрбияләгәне өчен. Әнкәйебез безнең күз нурыбыз. Ел сайын синең гүзәл туган көнең безнең өчен олы бәйрәм. Җаннарны җылытып, киңәшләреңне биреп, безне дугаңнан аермыйча, авыр чакта ярдәм итеп, шатлыкларыбызга сөенеп, безнең өчен көннәрен дә, төннәрен дә йокламаган кеше син ул. Рәхмәт җаныкаебыз булганың өчен, безне балам дип, иркәләп, сөеп яратканың өчен. Юк ул синдәй әниләрдер, син безнең иң җылысы, иң матур, сөйкемлесе, иң кадерле, назлысы. Безгә гомер бүләк итеп тәрбияләп үстердең. Безнең аркада күпме син йокысыз төн үткәрдең. Рәхмәт әйтеп алларыңда башыбызны иябез. Безне сагынып көткәнне кадерлебез беләбез. Котлы булсын туган көнең, тиздән килеп җитәрбез. Соң булса да уң булсын дип аны бәйрәм итәрбез. Бишек бавын төннәр буе селкеп, назлап безне үстердең. Төннәреңне йокламыйча борчуларда үткәрдең. Балаларың рәхмәт әйтә бар изгелегең өчен. Киләчәктә оныкларны яратырга бирсенче сиңа көчен. Мәңге яшә, безгә синең елмаюың дәрт бирә. Сине кышып, назлап алып яратырга нык килә. Бәхетле бул, саулыгың да какшамасын һич кенә. Без сиңа һаман сабыйдыр. Без сиңа гел кешкенә. Хөрмәтле Гөлия Фатиховна, матур туган көнегез котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Синең туган көнең, бераз әйләнгән
Бәхәтен очрашабыз бергә бик сирәк. Хәлләре ничек диеп сораганчы, бер күрешеп утыру кирәк. Ни бүләк итсәк тә, ни теләсәк тә аз, сиңа сәламәтлек байлыкны. Син бит әнкәй шушы дөньядагы бөтен бүләкләргә лаеклы. Бүген әнкәй сине